Баланлы авылында яшәүче Хаҗар һәм Фәрит Гыйзетдиновлар бриллиант туйларын билгеләп үтә. Авылда аларны матур, үрнәк гаилә буларак беләләр. Менә Фәрит абый белән Хаҗар апалар кебек шундый матур гаилә, үрнәк гаиләләрне әле бик сирәк очратканбыздыр. Алар инде менә 60 ел бергә яшиләр. Алар минем күршеләр. Алар безнең өчендә, бездәге бөтен авыл халкы өчендә, яшьләребез өчендә үрнәк гаилә. Гадәттә ир белән хатын капма-каршы характерга ия була. Хаҗар апа белән Фәрит абый киресенчә икесе дә сабыр һәм тыйнак кешеләр. 60 ел элек язмышларын бергә бәйләп, бүгенгәчә матур гомер юлы узганнар. Күреп кайтыгыз дип бардык. Шуңа алып кайтабыз дип. Шуңа сөйләшеп кайттык, сразу килеп алабыз дип. Фәритләр килде дә инде. Анам диде инде. Мен барам дегенмендер инде нишлисең инде. Эш булды да эш булды инде безнең. Алай талашмадык, эшмәдек. Фәритнең дә бер авыр сүз әйткәне дә юк. Бер-береңне аңлап хөрмәт итеп яшәргә кирәк инде. Үземә 60 яшь тулып барса да, һаман әтияне кирәк. Аларга киңәшләренә таянып яшибез. Аларга зыңга бер сәламәтлек. Димләп өйләндергән яшьләр бер сүздә, бер карашта булып 60 ел бергә гомер иткән. Күрмәгән, белмәгән кыз белән танышу өчен егет мәллә тамакка юл тота. Хаҗарның татар хатын-кызларына гына хас тыйнаклыгы, оялчан елмаюы Фәритне әсир итә. Хаҗар белән танышкан көн хатırda бүгендә. Үземә шагысын алып кайтам дидем инде. Фәлән тистада килеп алабыз дип обещать итеп кайттык инде. Минем инде бу гаиләгә килеп төшкәнемә 31 ел була бу ел. Безнең өйләнешкәнгә 31 ел була. Минем биянай белән биyaтай кебек бу авылда тату, матур, тыныч яшәгән бүтән бер гаиләдә юктыр дип уйлыйм мин. Һәм алар менә бу ел аларны бергә яши башлаганнарына 60 ел булды. Мин аларга сокланып карыйм. Мин аларга көнләшеп карыйм дип әйтмим инде. Без аларда менә үзебез үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Минем ирем дә биятайга ошаган шундый акыллы, тыйнак, аз сүзле. Авылда Хаҗар апаны аш-су остасы буларак та беләләр. Ул пешергән чәкчәкләр никах туй табыннарын бизи. Гыйзетдиновларның ишек алды яшел чирәм. Һәр җирдә тәртип. Фәрит абый хуҗалыкны тәртиптә тота. Бакчалары да көлеп тора. 85 яшьне бирмәссең дә үзенә. Күз тимәсен. Бүген дә хәрәкәттә ул. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.